Күгәрсен районының Етібулақ ауылында туып үскен, хәзерге көндә Сибай қаласында яшәүче Әбиәлилов Мансур Дамир улын 55 яшьлек юбилейы менән кайнар котлайбыз. Курыс тайныклы һаулык, курай моңындай озын гомер, муел сәскәһендәй ак бәхеттәр, ян тыныслыгы, барлык өмет хыялдарың тормышка ашуын, исәнлектә, һаулыкта тигез гомер итеп, балаларыңдың изгелеген күреп, уларга терәк таяныс булып, безне куандырып, кайгы хәсрәт күрмәй, озын-озак яшәүеңне теләйбез. Һинең изге күңелең, шат йөзең безнең тормышыбызны маяк булып яктыртып тора. Исән һау гына булып, шатлык куаныстарга төренеп яшәргә ятһын. Котлы булһын һинең туган көнең, күзләреңдә шатлык һүнмәһен, бүгенгеләй шат йылмайган йөзең кайгы сатқылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыккан теләктәрне кабул итсә туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, һаулык юлдаш булһын, кояш көлһен тормыш күгендә. Иң изге кайнар теләктәр менән уның туып үскән йорт нигезендә яшәгән кустыһы Рәлиф һәм уның гаиләһе Әбиәлиловтар дип тамамлай якындарыгыз тәбрикләү сәламен. Хөрмәтле Мансур Дамир улы, юбилейгыз мөбарәк, табындарыгыз түңәрәк булһын. Тугандарыгыз менән бергә бәрәкәтле, мул тормышта гомер кисерүегезне теләйбез. Башкалардан башка матур, йөзләрендә башка нур. Ул минең тугандарым шул, йөрәккә якындарым. Әллә кемнәр кылып бирәр, безнең затты күргәндәр. Һәр ердәлә уңгандарым, үземнең тугандарым. Әллә кемнәр кылып бирәр, безнең затты күргәндәр. Ут сәсрәтеп торгандарым, үземнең тугандарым. Бер-беребезгә кадерлебез, кунакылы танһыбыз. Хыр бирмәйбез яттарга шул, дөнья көткән сактарга. Әллә кемнәр кылып бирәр, безнең затты күргәндәр. Һәр ердәлә уңгандарым, үземнең тугандарым. Әллә кемнәр кылып бирәр, безнең затты күргәндәр. Ут сәсрәтеп торгандарым, үземнең тугандарым. Эш тигәндә һәр сакы бердәм, сибәрдә бер тигән. Йөзек кашы